Сәлам, сезнең белән Галимҗан абый һәм без инженер дәресләрен өйрәнүне дәвам итәбез. Узган дәрестә без карап үттек нәрсә ул электр тогы, көчәнеш, каршылык, корылма төшенчәләре, алар үзара ничек бәйләнгән һәм без аларны ничек исәпләп таба алабыз. Бүген бу теманы дәвам итеп, без өйрәнербез электр тогын без ничек, нинди җайланмалар ярдәмендә куллана алабыз практикада. Бу максаттан чыгып, бүгенге һәм киләсе дәресләрдә без файдаланырбыз махсус набордан. Әлеге наборда нәрсәләр бар һәм алар ни өчен кирәк? Әйдәгез бу турыда сөйләшеп китик. Макет җыю платасы. Әлеге плата ярдәмендә без схемаларның макетларын җыябыз. Аның уңай ягы нидә? Иң мөһиме, без элементларны үз ара, пайка кебек авыр гамәлдән башка да тоташтыра, сүтә җыя алабыз. Төп функцияны башкара экранда күрсәтелгән вертикаль юллар. Алар үз эченә ала үзара тоташкан бишәр контакт урынын. Элементларның бу юлларда урнашуын без бераз соңрак конкрет мисалларда карап узарбыз. Хәзергә дәвам итик. Чыганак. Безнең макетларда чыганак буларак кулланыла 3 батарейкадан торган блок. Ул бирә 4,5 вольт көчәнеш. Уңай полюс, ягъни плюсны без кызыл төсле чыбык һәм тискәре полюс, ягъни минусны кара төсле чыбыклар ярдәмендә махсус клеммага тоташтырабыз. Һәм инде киләчәктә башка элементларга тоташканда без үткәргечләр белән тоташабыз, нәкъ менә шушы клемма тоташкан юлларга. Аларны кызыл һәм зәңгәр төсләр белән сез экранда күрә аласыз. Үткәргечләр. Үткәргечләрнең кулланылышы гади. Алар ярдәмендә без макетның төрле өлешләрендә, ләкин билгеле бер тәртип белән урнашкан элементларны үзара тоташтырабыз һәм шулай безнең җыела макет. Димәк, һәрбер макетның яисә схеманың нигезен тәшкил итүче элементлар алар өчәү. Беренчедән ул макет, икенчедән ток чыганагы һәм өченчедән үткәргечләр. Тагын безгә ниләр кирәк? Әйдәгез дәвам итик. Резистор иң гади элементларның берсе. Ул ток өчен ясалма каршылык ролен үти. Резисторның каршылыгын без аның корпусында булган сызыклардан беләбез. Безнең наборда исә бар фақат 3 төрле резистор. Аларның каршылыклары 220 Ом, 10 килоом, ягъни 10,000 Ом һәм 100 килоом, ягъни 100,000 Ом. Хәзер әйдәгез резисторның макетта урнашуын карап үтик. Беренчедән куябыз резисторны, икенчедән тоташтырабыз плюс чыбыкны, тоташтырабыз минус чыбыкны. Игътибар итәбез. Платада чыбыклар резисторның аяклары белән бер үк юлда урнаша. Макетта батарейкалар блогының клемма аша ялгануын карасак, кызыл чыбыкны ялгыйбыз уңай полюс тоташкан юлга, зәңгәр чыбыкны ялгыйбыз тискәре полюс тоташкан юлга. Өстәп шуны әйтәсем килә. Дөреслектә безнең үткәргечләрнең төсе бернинди дә роль уйнамый. Шул ук вакытта макетлар җыганда, мәсәлән, плюс өчен без куллансак кызыл, сары, кишер сары төсләрне, ә минус өчен куллансак зәңгәр һәм кара төсләрне, бу үзенә күрә бер әдәп була. Шул ук вакытта безнең элементларның макетта кайсы урында, кайсы контакт урынында урнашуы мөһим түгел, ә мөһим аларның үзара ничек тоташуы. Хәзер әйдәгез макетта 2 резисторның урнашуын карап үтик. Беренче резисторның азагына икенче резистор тоташа. Плюс чыбыгы ялгана беренче резисторның сул ягына, минус ялгана икенче резисторның уң ягына. Әлеге тоташу атала бер-бер артлы тоташу дип. Димәк, элементлар берсе артына икенчесе ялгана. Элементларны без башкача да тоташтыра алабыз. Икенче резисторны сулга күчерәбез, минус чыбыгының торышын үзгәртәбез. Хәзер без күрәбез, 2 резисторда сул яктан һәм уң яктан үзара ялганган. Сул яктан аларга килеп тоташа плюс үткәргече, уң яктан тоташа минус. Әлеге тоташу атала параллель тоташу дип. Ягъни икенче резистор беренчесенә карата һәм шулай ук беренче резистор икенчесенә карата макетта параллель урнаша килеп чыга. Дуслар, шулай итеп, бу дәрестә без сезнең белән карап үттек. Нәрсә ул резистор, бер-бер артлы тоташу ничек була, параллель тоташу ничек була, һәм шулай ук карап үттек макетлар белән эш итүнең тәртибен. Киләсе дәрестә без бу белемнәребезне практик биремнәр ярдәмендә тагы да тирәнәйтербез. Хәзергә исә дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр.